Кешеләр монда безнең халыкның иң ялкынлы йөрәкле, милли рухлы, милләт өчен янып йөри торган кешеләр җыелган, мин сизеп торам. Мин сезне сәламлим. Сезнең арада булуыма шат. Мине монда чакырган өчен Рәүф әфәндегә, Аксакаллар шурасы рәисе һәм менә бу оештырган бу мәҗлесне катнашкан роле зур дип аңладым инде. Мәскәү кунагы хөрмәтле Рөстәм әфәндене тәбриклим һәм рәхмәт әйтәм сезгә. Җәмәгать, без барыбыз да беләбез, безнең халык алдында нинди җаваплы, мактаулы бурычлар торганлыгын һәм безнең нинди авыр хәлдә, гомумән алганда, моннан бу сүздән куркасы юк, тартынасы юк. Чыннан да безнең милләтебезнең киләчәктә яшәве өчен хәлиткеч чор, җаваплы чор. Менә бу Киләчәктә исән-сау калып, алга бару өчен, алгарыш булсын өчен без һәркайсыбыз кулдан килгәнне эшләрбез дип уйлыйм. Һәркайсыбыз. Мондагылар, әлбәттә, башкалардан күбрәк тә хезмәт күрсәтер, бәлки, көч түгәр. Нинди теләк минем сезгә? Менә монда Ркаил әфәнде әйтте, Хәзерге вакытта без киләчәктә милләт буларак, теге халык кына түгел, әле гади генә анда хезмәт итә торган җитештерүдә, авыл хуҗалыгында, промышленностьта, базарда, сәүдәдә, бизнеста анда әле телне уртача гына бераз гына белсәң дә эшләргә була, яшәргә була. Мин безнең милләт буларак алдынгы, мәдәниятлы, культуралы димәк, милләт буларак яшәвебез өчен иң хәлиткеч нәрсә ул тел, туган тел. Бу хакта сүз бик күп сөйләнелә. Һәркайсыбыз монда олысы да, кечесе дә, эте дә, бете дә дигәндәй сөйли, һәркем дә аңлый кебек, ләкин конкрет эш Чаралар күрү, кирәк вакытта җиң сызганып катнашу, алга бару, көрәшү җитми әле. Мин моны аңлап белеп әйтәм, җаваплы рәвештә. Менә сезгә минем мөрәҗәгатем, теләгем һәм сез шундыйдыр дип уйлыйм. Әгәр дә әле моңарчы моны аңлап бетермәгән кешеләр булса, Без кулыбыздан килгәнчә конкрет эшләр, чаралар күрергә тиешбез. Монда менә ханымнар күп хөрмәтле, ирләр дә балаларыбызны һәркайсыбыз туган телне әле җирдә җиткереп белми дә. Моның объектив сәбәпләре бар, мин сезне гаепләргә теләмим, әлбәттә, беләсез тарихны. Үзебез дә өйрәник тырышып. Балаларыбызны да, оныкларыбызны да. Менә бу безнең конкрет өлеш булыр. Әле телебезгә матур итеп, чиста, саф телдә сөйләшергә өйрәтергә. Ә анда калган мәктәпләр, башка-башка да чаралар бу турыда мин дә сезгә сөйләп тормыйм. Мин язгалыйм шактый. Язачакмын да Алла бирсә, исән булсам, исән күпме гомер биргән. Менә Аркаил монда бар, ул көрәшер дип уйлыйм. Ләкин үзенә генә җиңел булмас аның анда. Парламенттан тора, дәүләттән. Дәүләтебез нәрсәләр эшләр күрербез. Без әйткәләп торабыз, исенә төшереп, дөрес безнең сүзгә колак салмыйлар. Шулай да өметне өзеп бетермибез. Сезгә мин уңышлар телим. Барыгызга да сау-сәламәт булыгыз.